күйеуге шығарға тәқдим жасадылар. Аллаға шүкір қызым. Тез арада тамадаға шолтыратық. Теге Сүбереше топағыны хатırlайсың мы? Yok. Eyде Татар Продакшн егітлерін чоқырабыз. Заманча, креатив туйлар. Татар Продакшн Qozonda. Телефон 250 111 8. Сәлем дуслар! Бізден яңа ел! Сәлем шыршыны инде 1 ноябрь көнне куйган кешеләр. Түземсезләр, сәлем! Сәлем 30 сум булган вакытта бүтән акчаны долларга күчергән кешеләр. Татар еврейлары, сәлем! Сәлем кәҗә яки бәрән елында туган кешеләр. Сәлем! Сәлем кыш бабайга ышана торган кешеләр, сабыйлар, сәлем! Тукта әле, Рамил, мин дә кыш бабайга ышанам. Сакалы сабый, сәлем! Ура, яңа ел килеп җитте! Нәрсә бу, Рамил? Күзгә күренми торган хлопушка. Нигә алай? Бей, кризис бит, экономия итәргә кирәк. Алайса. Нәрсә бу? Бу күренми торган президентский салют. Күренми торган кешеләр кашыгыз! 5-нче урын. Зиннур таксист. Зиннур таксист. Мин Зиннурны үзе рульдә булыр дип уйлаган идем. Жизнәсе утырткан. Такси көтіп басып тұрам. Отлар яна, уйлар сыман, такси көтіп басып тұрам. Барыр жерім юқта сыман, бір мақсатсыз юлға шығам. Таксист, ник дәшмейсің, юл бәйәсін әйтші білім. Әр адымға бұ тұрмышта Ишетәсеңме аның тавышын? Шынлыкта да ул шундый микән? Хәзер аңладым кемнең кем Әти, кара нинди матур рәсем мин ясадым. Матур, молодец казам! Ай-ай-ай! Нишләп җылайсың син? Казам, курыкма мине! Казам, курыкма мине! Курыкма, казам, яратам бит мин сине, казам! Ялгышыма, уңышыма, фәкать үзем түлим. Һәр кешегә бу тормышта түләнмәгән бәхет телим. Ялгышыма, уңышыма, фәкать үзем түлим. Һәр кешегә бу тормышта түләнмәгән. Карале, Рамил, Зиннурның тавышы балачактан ук шундый булган ахыры. Зиннур! Зиннур! Ау! Кайта бугай. Бәяләрнең үскән чагы, син әйтмәсәң каян белим. Шатлыгыма һәм кайгыма мин һәр вакыт үзем түлим. Таксист, юл эндәшмә, сүзләр миңа кирәк түгел. Машинаңны тизләт әйдә, үз-үземнән качам бүген. Ялгышыма, уңышыма, фәкать үзем түлим. Һәр кешегә
Күз алдына китерегез. Зиннур һәм бомж талашалар. Сен ник монда торасың? Бу минем подвал, мен мында яшәп, бу минем. Тимә миңа, мен юынмаган. Алайса бер минем киемнәрне бир. Зиннур, тукта, Зиннур, тукта. Күз алдыгызга китерегез. Зиннур, Джигурда, бомж һәм Әлфинә Әзгамова талашалар. Күрсәтәбезме? Юк, күз алдыгызга гына китерегез. Unutma, аны unutma. Сен нишләп минем җырны җырлыйсың? Затны женщина. Дүртенче урын Иркә. Беренче кар. Руслан, кара, музыкасы теге кинолардагы сыман. Әйе, бу олар өчен кино бугай. О, тиздән төп актриса килеп чыгарга тиеш. Бигрәк озак башлыйлар. Руслан, син бер нәрсә дә аңламыйсың. Бу бит предварительный ласка дип атала. Ласка ул бит порошок. Үзең син порошок. Тукта, Руслан. Без бит синең белән бу актрисаны күрдек инде бер шундый кинода. Нинди? Кайсы кино иде әле ул? Кайнаган шулпа 2. Юк. Ми шартында 4. Юк. Кайнар ләүкә. Зав клуб. Саксык. Бурышлар дәфтәре 6. Сәндерә мөгъҗизалары. Тауык 1. Юк. Тауык 2. Юк, точно юк. Тауык 3. Тауык 4. Менә моны мин карамадым. Мош шунда булгандыр. Мөхәен. Әйдә карыйбыз. Урамнардын ява беренче кар, иңнәреңә синең шашыңа. Күрдегезме? Урманда бер үзе йөри. Андый кинолар шулай башлана. Минем бу киноны караган бар бугай. Тауык 4 бу, точно. Точно. Мин дә карадым ахраны. Искә төшә башлады. Беренче кар, тәүге Син бу актерны беләсеңме? Юк, мин күбесенчә актрисаларга карыйм андый киноларда. нигә югала. Куркам әле, күзләр тиюдән каралудан әллә ояла. Эй! Әйдәгез тизрәк, кешеләр көтә. Шәшәк кебек карлар үбә әнә, гашыйкларның парлы эзләрен. Яшь аралаш шул эзләргә карап. Туктале. Бу Тауык 4 түгел бугай. Нәрсәсең бу? Иркәнең клибы бугай бу. Айса кызык түгел. Беренче кар, тәүге сөю кебек. Саф булса да, нигә югала. Менә бу Тауык 4. Иркәгә ошаган, име? Нәг үзе. Каралудан әллә ояла. Мин аңламыйм. Бу клип нәрсә турындасың? Соң, монда Иркә урман буйлап бер үзе йөри, аннары бер егет килеп чыга, шул егет аңа шәшәк бүләк итә. Кара әле. Тауык 5 өчен шәп сценарийме? Тукта әле, бу клип нәрсә булып бетәр? Ике стоматолог сөйләшә. Күрдеңме? Менә 7нче теш сул яктан өстә. Әйе. Мин ясадым. О, молодец. Ә менә күрдеңме? Алдагы ике теш, күрдеңме? Әйе. Аны бер кем дә ясамады. Әллә карлар синең өчен ява. Ак өметләр биреп күңелгә. Әсигәннән килми калмас әле. Ялгыз
Юл буйлап гвоздикалар ята. Ерке елмайып гвоздикалар исни бара. Анда кімдір үлді, ауыл күліп йөри. Күзләр тиюдән Анда бір кім дә үлмәді, ул теге егет. Теге егет үлді. Юк инде. Теге егет аңа сюрприз әзерләде. Башта юл ясады, аннары ук. Анысы шулайдыр да, тик иркәгә барып җитми. Сау булсам да нигә югала Куркам әллә күзләр тиюдән Каралудан әллә ояла Теге егет, сен күрдеңме? Бу язу нинди? Кайсы яктан укысаң да бер төрле. Әйдә безнең киләчәктәге киноны шулай итеп атыйбыз. Теге егет. Шәп. Ярымы мин актер булам. Иркәне алабызмы? Юк, ул андый кино булмый бит. Шулай. 3-нче урын. Фаяз Расыхов. Юк. Заяр Сафыхов. Юк. Гаяз Насыхов. Юк. Кыягаз Насыхов. Юк, Раяз Фасыхов. Син булмасаң. Син булмасаң, белмәс идем. Раяз ул шундый. Ул шәшәк кибетеннән шәшәкләрсез чыга торган кеше. Юк, ул бит аларны анда сата. Концертлардан соң бүләк иткән шәшәкләрне. Кызлар шәшәкләре. Юк. Әйе. Мәхәббәтнең күкләрендә син яшисең, күңелемнең түрләрендә. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең Берсен калдырган. Димәк, ояты бар әз генә. түрләрендә. Син булмасаң, янмас идем күренмәслек ут ялкында. Белмим уйлар идем икән кем хакында. Ышанмаста. Так, кастинг. Раяз Фасыховның клипына кызлар кирәк. Әйе, егет, дөрес аңладың, сау бул. Безгә кара шәчле кызлар кирәк. Әйе, блондинкаларга рәхмәт, сау булыгыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Ул кызларга 18 яшь тулган булырга тиеш. Кызлар, сез кайда барыгыз да китәсез? Тукта, кызлар. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс. Күрдеңме? Ул кызның битен күрсәтмәделәр. Тик аякларын гына күрсәттеләр. Мин аңладым. Аның битен күрсәтмәделәр. Чөнки аңа битчә чыккан. Фу! Кем инде битчәле бит белән фотога төшә? Аңгыра кызлар. Димәк, ул битчәле һәм аңгыра кыз. Но аяклары шәп. Аяклары шәп. Юлларымда. Туктале, Руслан. Менә мондый фаер шоуны бәйрәмгә чакырырга була микән? Әлбәттә. Ничек аларны табырга? Татар Production сайтында. www.tatarproduction.ru сайтындамыни? Әйе. Карале, Раязның нинди куе кашлары.
Мында бір жетмей. За тебя Колым отдам, душу дьяволу. Минем үшін сен бірден бір аңлашуны. Рамил, туктале. Сен бірден бір. Туктадың бетінде. Нишік алар бүлмеде қор ясыйлар? Білмейсің мәлі? Суға мақсус температура керек, әйме? Бұзға әйләнір үшін. 0 градуста су бұзға әйләні, қорыл плюс градусының һәм 0 градусының оқырында бұларға тиеш. Сен де білмейсің? Жоқ. Тек сен генә уйларымда, мұңларымда, жырларымда болсаң иде ғұмірлікке янарымда. Тек сен генә уйларымда, мұңларымда, жырларымда болсаң иде ғұмірлікке янарымда. Болсаң иде ғұмірлікке янарымда. Туктале, Рамил, көрдіңмі, бұл қыздың клип бойы битін көрсетмәділі. Нишігінді алай, ол бит клипта түп рөліні ойны. Хатта гармонист бабайның да битін көрсеттілер. Мен аңладым. Білесің ма нишләп бұл қыздың битін көрсетмейлер? Чөнки ул Раяз Фасыйхов өзі. Ул шулай бүтін рольләрін ойнарға ярата. Менә қара. Икенче урын, 2 кеше. Дали һәм Гүлназ Батталова, декабрь. Десембр. Бер, 2, 3, әйдә, брат! Білмейм неден башларға, елның ақырына жетіп, встречнылар дальний білән, декабрь өзәкі, декабрь йөрәгі, декабрь өзгәрә декада, селекшн Hugo Boss һәм беделиші с Донна Карен, қобат пайдадыр, буран құшағында, горки екі йықлый, йықласын уятмас. Ау, яу, исәнмісіз, біз Шакурның фан клубының жетәкшілері, яу, мен Ширки, Мен Вәли. Ширки Вәли, һәм біз Шакурның фанатларынан келген хатларны sizге оқып шығабыз. Сен эндәшмейсің миңа, мен қағылмайм сиңа, һәммә йөрәк тизрәк тибә, синең қойнар сулышыңнан елмай миңа, елмаясың килмәсә дә. Һәм бірінші хат. Шаллыдан яза бізге Альбина. Шәкур, син хайван. Шулай түріп башлана бұ хат. Һәм шулай түріп бітәді. Мен бушлыктан туйып беттем, кешеләрдән бер туктаусыз сораулардан булыш миңа нишләргә, мин нишләргә үзем белмим, шакып ябык ишекләргә. Бразалар, икенче хат. Кактус, Саба, Шакур, Асин, нишләп, Дали. Кактус, Асин, нишләп, кактус. Мин топталам бер урында, югалып калган сабый кебек, белмим нидән башларга, елның ахырына җитеп. Үшінші хат. Қашан син миңа бурышқа алған 50 сумны қайтарасың? Илназ Сафиуллин. Братан, бақшыланма. Yanımda бүтін сезмейм, жібердім де күнім арабазда. Декабрь хатирә. Yanımda бүтін сезмейм, жібердім де күнім арабазда. Ушлы қалып итті хисләр. Сәлем! Мин Айша.
Сылу. Меңләйсә. Biz Gülnaz Batalovaның fan klubының жетекчиләре. Һәм без яңа ел каршыларга урын тапмадык әле. Нигә әйттең син аны? Бәлки чакырыла. Хәзер без Gülnazга килә торган хатларны укыйбыз. Көтәм акылымнан шашып, элек көтә идем сине, сүзләреңә ышанып. Кара Chevrolet Cruze, шәүлә кебек юл өстеннән 2012 ел мин терелдем, үлгәннәрдән тирә-юннән сораулар, тик мин җавап кайтармам. Кемдер табар аларны, эзләп юллар арасында, кемдер белә ни булганын, һәм әйтмәс белгәнен. Декабрьдә репит, синең тирән күзләрең, җыр язылып бетмәде, 100 мең чакрым җәяү, сине эзләп табар өчен. О, ход килде. Ука. Әсхәт бер шатырдан яза. Сәлам, малышка. Син миңа нигә язмыйсың? Ничек ул Gülnazга алай яза ала? Gülnaz бит ул шәшәк, ул кояш, а ул теге качок, грубиян. Хәзер мин аңа күрсәтәм, ничек иттереп сөйләшергә кирәк. Яз давай, җавап кайтарабыз біз аңа хәзер адекватны иттереп. Кайчан күрешәбез? Язды кайчан, вопросик куй. Че. Нигә дөрләп яна күперләр, утка салып күңелемне, кара зеро мин җиңелдем, финиш кичер мине. Тагын бер ход килде. Әлмәт шәһәреннән Альмир һәм Никита яза. Сәлам, Gülnaz. Без синең белән корпоративта эшләгән идек. Һәм син миңа телефонның номерын калдырдың, а Никитага юк. Никита марҗа булгангамы? Әйе дип җавап кайтар. Син расистка. Мин түгел, Gülnaz шундай да. Дәвам итәбез. Yanımda түгелсин, җибәрдем, үкенмим, үкенмәм. Декабрь хәтирә. Yanımda түгелсин, җибәрдем, үкенмим, үкенмәм. Безгә тагын язалар. Яза нидер бүре. Менә аның фотографиясы. Ул яза. Каясин, киттең, Белла. Белла. Һәм тагын бер фотография монда. Җибәрдем дә күкенмим арабызна. Бушлык элек итте хисләр. Булдыңмы син, юкмы Gülnaz? Әйе, булды. Киттек. Давай. Беренче урын Руслан Трапезников. Кар ява. Акырлар белән катыры. Рамил, татар телендә кашларын йолкый торган һәм менә була итеп сөйләшә торган егетләрне ничек атыйлар? Белмим, Руслан. Бәлки сандугач? Сандугач. Сандугач керде күңелегә, кашларны йолкыйм менә. Минем бер генә теләк бар. Кыш бабай, ярыймы? Мин синең алдыңа утырам. Юк, шунда гына утыр. Ярыймы, Кыш бабай, ярыймы. Утыр шунда дим. Тиздән яңа ел килә. Киләм синең яныңа. Тик чыкмыйсың син иркәм. Кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Кар ява. Җанымны син. Белмим. Әллә күпкә, әллә бик озакка. Яки мәңге оныта алмам. Усак яфракларны Шалдыралы. Җитте сиңа хәзер тагын бер тапкыр бәрәм бит. Яралыйсың, кар ява. Мин киләм, ә син чыкмыйсың. Руслан, эстрадада тагын сандугачлар бар микән? Әлбәттә, Дима Билан, Сергей Лазарев, Борис Моисеев точно сандугачлар. А татар эстрадасында? Сандугачка сырыны сөйли артында акайын. Нигә шәмнәр узы сүнә, шундый тантаналы кичтә. Нигә мәхәббәт хисләре эреп югала. Урамда карлар ява, тиздән яңа ел килә. Киләм
Чыкмыйсың сен эркем Кар ява Мин килем Ә сен чыкмыйсың Кар ява Жалына сен яралыйсың Кар ява Мин килем Ә сен чыкмыйсың Кар ява Жалына сен яралыйсың Тизгенә кышып күбәрмен Синен сорап та тормамын Руслан, ул нигә алай эшли? Мин белмим, ләкин мин иртәгә исемемне алыштырам. Кар ява Мин киләм Ә сен чыкмыйсың Кар ява Юш сандугач. Яралыйсың Кар ява Мин киләм Ә сен чыкмыйсың Кар ява Жалына сен яралыйсың Кар ява Кадерле сандугачлар. Кадерле? Нинди тагын кадерле? Тынычлан, Рамил. Сандугачлар, без сезгә каршы түгел. Сез оралашыгыз, җыелыгыз һәм Удмуртиягә тоегыз. Моның белән безнең тапшыру тәмам. Ә хәзер сезнең өчен сюрприз. Безнең йолдызлардан яңа ел котлавы. Менә борынгы заманда ничек булган? Башта йөгерәсең, аннары соң ашыйсың. Ә хәзер ничек? Башта ашыйсың, аннары соң йөгерәсең. Сезгә миннән теләк бер. Ашаганда йөгерегез. Привет! Бәйрәмнәр белән дуслар, алкышлар! Энергия! Илнас, гафу ит. Мөниргә ашамаган. Рәхмәт бик зур, Илнас. Егетләр, Мунир ул әлмәттән, мин аны яхшырак сездән беләм. Мин телим яңа елда миңа тагын да күбрәк акчалар эшләргә, миңа тагын да күбрәк клиплар уйлап чыгарырга. Марсович, монда кешеләрне котларга кирәк. Кешеләр? Ну, кешеләргә телим минем клипларны күбрәк карарга. Кешеләр бит алар мине таксида йөртәләр. Кешеләр алар магазинда эшлиләр. Кешеләр кирәк алар. Кирәк алар кешеләр. Рәхмәт сезгә кешеләр. Мин, короче, котлыйм барыгызны да. Бәхетле булыгыз. Менә сезнең эштәге кояшыгыз нурлар сибеп торсын. Әгәр дә сез шул нурларны сипсәгез, якында булган кешеләр ул нурлардан җылынып, һәм аларның эштәге булган кояшлары җылынып, шулай ук бөтен Кем Руслан Трапезниковны площадкага кертте? бәхетле булыгыз. Нур сибегез. Хөрмәтле дуслар, милләттәшләр, тамашачылар, чын күңелдән сезне яңа еллар белән. Яңа елда барыбызның да хыяллары тормышка ашсын. Һәм инде безгә һәр вакыт елмаеп, көлеп, җырлап, биеп яшәргә язсын дуслар. Яңа еллар белән. Кара әле. Мөнир Илназны гөлшәп күрсәтәйме? Молодец, Мөнир. Мин Илнас. Илнас? Әйе. Мөнир! Яңа еллар белән!